нәрсе дейм. Соңғы вакытларда мишар диалектінде анекдотлар сөйлей башладым. Соңғы вакытларда түгел бір 4 ел сөйлейм инде. Чөнки мишар телендә анекдотлар отышлырак, үтемлерәк, аннары соң мишар телендә анекдотларга мәйдан киңрәк. Менә шуңа буем җитми үләм инде, Худайның рәхмәте. Худай утырып торган эт хәтле яуда бирмәгән. Менә һаман шул техника хәзер рәтләнә. Менә мишар турында сүз чыккасын булай диләр. Менә карады эч ни Карабылай басу чайкалып тора менә булай, әйме. Хәзер эч мишар килгәннәр дә дип, мин Татарстанга килгән шундыйрак сүзләр ишеттем инде. Каралы бу диңгез дигәннәр дә йөзеп киткәннәр, яласы мишарлар шулай надан булып чыга инде. Аннарсын тагын бер театрда безнең ни бик белдекле кешеләр бар, кайберләр әйтә. Монда килки балык тигел, мишар халык тигел дип әйтәләр. Әммәләргә каршы безнең Чүпрәледән Фәнил булай ди. Миннән ди сорыйлар, мишар татар барыбер тигелмени инде дип әйтәләр ди. Барыбер тигел дип әйтәм ди. Менә дип әйтәм ди, инәй сыерны савада бер чиләксе татарлар. Әйе, бер чиләксе татарлар шушыны койма буена куялар, инәй карыты белән каплый да иртәнгә йөр менә шуны хәтле каймагы җыелган. Менә шул каймагы мишарлар инде дип. Менә нәрсәләр уйлап чыгарганнар мишарлар. Ну яра. Мен монда озын-узак, монда ял иттерәм инде. Мин кайбер кешеләрне ничәне сөйлим, 5-не сөйлимме, 10-не сөйлимме? Монда хәзер балаларның билеү турында. Монда хәзер карыйм да үзебезнең братлар гына җыелган. Яшь балалар, 3 яшьлек балалар юк, 73 яшьлек әбиләр юк. Сөйләргә була. Хәзер Алмаз белән Тәнзилә баралар, Кибет бул яныннан баралар. Хәзер икесенә дә 5 яшь. Тотынышып баралар. Тәрәзә төбендә тигендә манекеннар, костюмлар күрсәткән менә булай басканнар. Шуннан Тәнзилә әйтә, "Менә дир, атай белән анай мине шушыннан алганнар, сатып, иге. Менә мин шулай чәчәк тутып тора булганмын, килгәннәр дә сатып алганнар мине. Алмас караганда булай, "Эй, без андый бай түгел, атай безне үзе ясый" дип әйтте ди. Әйе. Алмаз белән Тәнзилә берсенә 3 яшь, берсенә 5 яшь. Анайларның соңгы тулаклары корсагына җиткән борны. Хәзер дәше бала да больницага китәргә вакыты yeткән. Кызым Тәнзилә, улым Алмаз килегез әле. Менә мен бер 6 көнгә 7 көнгә Кибеткә барам, әмма Кибеткә барам, сезгә Кибеттән менә уйнар өчен бер ике генә курчак кебек кенә менә шуны гына хәлем малай алып кайтым әле, кызап кайтыммы? Шуннан Алмаз белән Тәнзилә нигә бер бүлмәгә кирип киткәннәр дә, киңәшеп чыкканнар да, берсенә 5 яшь, берсенә 3 яшь бит инде. Алмаз килгән дә, "Анай, син безгә уйнарга бәләкәй генә кыз да, бәләкәй малай да алып кайтма, син абортка гына кирип чык инде" дип әйттеләр ди. Менә сиңәме? Бу балаларның билеү циклыннан беләләр хәзер. Хәзер Зебра килгән Африкада бит инде иректә йөриләр зебрлар, әйме? Шунда зебра килгән бездә, монда Волга буена. Бер абзарга кергәндә хәзер карыйтыңда сыер күшәп тора. Зебра килгәндә, булар бит инде аптыраган, алар волада йөри. Монда нәрсә эшли бу? Гаҗәп бит. Син нишисең дип сорый сыердан. Сыер әтерни, мин дә сөт бирәм, ит бирәм. Әйе, шунласың зебра килгәндә сарыктан сорый, син нишисең? Мин дә җон бирәм, ит бирәм. Шуңа менә үгез тора. Ашый хәзер. Зебра килгәндә, хәзер ни, син нишисең дип сорый үгездән. Үгез булай гына борылып карый да, "Пижамаңны сал, хәзер күрсәтәм" дип әйтте. Сыер көтүдән кайта, җәй шундый довольный, сочный үләннәр ашаган, сыер көтүдән кайта хәзер атлаган сыер без сөте агып кайта. Шуннан авылга кергәндә ызанда бер бәләкәй генә песи баласы. Сыер тәңгәргә караганда, "Үзең шундый кечкенә, мыегың бар" дип әйтте. Песи баласы тегендә хәзер сыерга караганда, "Мяу, үзең шундый дәү, лифчик кимәгәнсең" дип әйтте. Лифчик дигәннән, милициягә йөгереп керә бер кыз. Иптәш милиционер, таладылар, билләһи кызым, таладылар, нишлим таладылар. Акчамны яңгына зарплата алган иде, тала. Кем талады? Шундый симпатичный бер егет талады. Акчаны кай яшергәнең. Менә монда лифчиккә, менә монда тыккан иде. Ай Алла, нигә син шунда теге егет шунда тыгылганда, нигә? Аны каравыл талыйлар, разбой дип кычкырмадың. Мин анда яхшы намерение белән тыгыла дип уйладым дип әйтә.